Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда бергә бер тапшыруы. Әлеге тапшыруда без хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Кеше гомере тулы бер китап. Аның һәрбер бите бер-берсеннән аерылып тора. Безнең хәзрәтләребез дә төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Һәм әлеге тарих безнең бергә-бер тапшыруында. Ә бүгенге чыгарылышта исә без мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиевның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллаһ. Бергә-бер тапшыруын Рөстәм хәзрәт Ясәвиевның эш кабинетыннан башлап җибәрәбез. Рөстәм хәзрәт, әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә аләйкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәзрәт, без тапшыруыбызны хәзрәтебез имамлык иткән мәчетнең кыска тарихыннан башларга күнеккән, сез дә безгә Рәхмәтуллаһ мәчетенең тарихын сөйләп китсәгез иде. Мәчетебез документларын 2012 нче елда алырга туры килде. Ул вакытта мин Борисоглебск поселогында Өмет мәчетендә имамлыкны алып бардым һәм мәдрәсәдә укуымны башлап җибәргән вакытлар инде. Һәм параллель рәвештә бу мәчетнең документларын алып, нәзарәт тарафыннан миңа тапшырылды. Бу мәчетнең җире бар иде, фәкать документ һәм вазыйфабызны, мәчетне, мәхәлләне оештырып төзүне Мәчет бинасын җиткерүне үз өстебезгә алып, инде, әлхәмдүлилләһ, унтугызынчы елда төзүне башлап җибәрдек һәм егерме беренче елда өлгертеп, Гарәфә көнендә ачтык инде, унтугызынчы июль иде. 21 нче елда ачылды мәчетебез. Шуннан бирле менә дүрт ел дәвамында эшләп киләбез инде, әлхәмдүлилләһ. Рөстәм хәзрәт, балачак елларыгыздан башлыйк әле. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, нинди гаиләдә үстегез? Туу, туу вакытым 1976 елда. Татарстанның иң матур почмагы. Бу теге һәр кеше үз авылын, һәр бака үз күлен мактау түгел, ләкин Иж елгасы белән Кама елгасы тоташкан урында, Әгерҗе районы Салагыш дигән авыл, бездә инде Татарстанның иң зур урманнары Әгерҗе төбәгендә, безнең авыл тирәсендә урманлы як инде. Шунда туып үсәргә туры килде, Аллаһның рәхмәте белән. Әтием колхозның баш экономисты иде. Әнием гомер буе укытучы, педагог булды инде. Ягъни авыл җирлегендә булган интеллигенция гаиләсе дип беләбез инде. Нәсел ыруыма килгәндә, бераз эзләнеп карадык, әлхәмдүлилләһ. Әтием Мәүлид, аның атасы Хөсәен бабам Иж-Бубый мәдрәсәсендә гыйлем алган, Бубыйларда укыган инде, авылыбызда имамлык иткән күп еллар буена. Аның бабасы Хуҗа Әхмәт Ясәви, аның баба, аның атасы Фазлый Саттар, аның атасы Габделҗәббар, аның атасы Мостафа, аның атасы Биктимер, аның атасы Габдулла, аның атасы Атабай. Менә ун буынны ачыкларга туры килде, Аллаһының рәхмәте. Хәзрәт, сез кечкенә вакытта нинди бала идегез? Күп уйлый торган. Озак вакытлар уйланып утыра торган. Табигать шундый. Кечкенәдән инде елгаларда, күлләрдә коенган казларны, үрдәкләрне күзәтеп, сәгатьләр буе утырып, мин инде кайсы каз юынып чыкканнан соң нинди хәрәкәтләр белән тәннәрен томшыклары белән чистартканлыгын белә, ятлап бетергән идем инде. Шул истә калган, табигатьтәге булган һәр нәрсәне җентекләп карап, кошларга ничек сайрауларына игътибар итеп, бераз моңлылык та булгандыр инде. Кечкенәдән җырларга да, биергә дә туры килде, ансамбльдә биергә туры килде. Халык каршына сәхнәдә чыгарга туры килде инде. Бәлки, бу да кешеләр янында эшләргә бер этәргеч, бер ярдәм булгандыр, Аллаһның рәхмәте. Чөнки пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән сүзе бар, кем дә кем җаһилияттә, димәк, көчле булса берникадәр, ул инде дингә килгәч тә аның көче югалмас, димәк. Алла Тәгалә биргән сәләтне бит инде без дингә сарыф итмәдек бала вакытта, кызганыч ки, мәчетләребез булмады ул чорларда. Ләкин менә дин юлына баскач, әлхәмдүлилләһ, Бөтен мөмкинлегебез, сәләтебезне шушы юлда файдаланырга тырыштык инде. Хәзрәт, Рөстәм дигән кечкенә малайның Имам-хатыйп булырга нинди дә булса мөмкинлеге, хыялы бар идеме балачакта? Юк, андый хыял юк иде. Бабаның мулла булганлыгын гел ишетергә туры килә иде. Кызганыч, әби-бабай белән үсмәдек, алар инде вафат булганнар, без туганчы ук. Ләкин кешеләрнең бабаң мулла булган, Хөсәен бабаң шундый иде, мондый иде, акыллы иде, безгә никах укыган иде, исем кушкан иде. Шуларны күреп, барыбер күпмедер сеңгән инде ул. Әлхәмдүлилләһ. Безнең төбәк бит инде Иж-Буби мәдрәсәсе белән бәйле булган төбәк, шуңа күрә безнең тирәдә дин әһелләре бөтенесе Иж-Бубида укып чыкканнар инде заманында. Хәзрәт, мәктәп елларыгыз ничек узды соң? Сез яхшы укыдыгызмы? Әйе, яхшы укыдым. Классыбызда иң яхшы укучылардан булганмындыр. Лидер идем кечкенәдән үк. Беренче сыйныфта укыганда мин 6 яшьтән кердем мәктәпкә, беренче сентябрьдән бармадым. Апам беренче сентябрьдән китте. Апамнан калмыйча мин дә укырга теләдем. Мин дә 4 яшьтән укый белә идем. Укырга теләдем, үҗәтлек тә булгандыр инде. 9 сентябрьдә гына бардым мәктәпкә. Китаплар калмаган инде миңа. Әллә кайдандыр табып, иске генә булган китаплар бирделәр. Шунда әниемнең әйткән сүзе хәтеремдә. Улым, Иске китаплар белән дә, әгәр тырышсаң, яхшы итеп укып була, дигәне хәтеремдә калган һәм шуннан тырышкан, әлхәмдүлилләһ, отличник булдым, башта аннан соң дүртлеләр чыга башлады, билгеле, ләкин аттестатта, ялгышмасам, өч кенә дүртле калганнары, бишлеләр, Аллаһының рәхмәте. Хәзрәт, сезнең яраткан фәннәрегез нинди иде? Математика иде. Безнең мәрхүмә укытучыбыз Дания апа шикелле аңлаткан укытучыны минем гомеремдә күргәнем булмады. Башка урыннарда укыганда да, димәк, мин чагыштырып карый идем. Дания апа Касыйм кызы урыны җәннәттә булсын. Без тугызынчы сыйныфта укыганда класс җитәкчебез иде. Шул вакытта вафат булды. Бик кайгырдык, класс белән бардык җеназасына, димәк. Ә мәктәп исеменнән, укучылар исеменнән сүз әйтергә миңа бирделәр сүзне. Тамактагы төерне көчкә-көчкә йотып сөйләгәнем хәтеремдә, октябрь ае иде, җеназасы, салкын вакыт иде. Шундый тәэсирләр калган инде, димәк. Рөстәм хәзрәт, кем булырга хыялландыгыз? Әгәр дә Рөстәм хәзрәт Ясәвиев Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы булмаса, мөгаллим булмаса, ул бу тормышта нинди һөнәр иясе була ала иде? Хыял башта космонавт. Кечкенә вакытта кызык. Ул вакытта Космонавтлар бөтенесе хөрмәт күргән, дәрәҗәле булган кешеләр булган күрәсең инде. Беренче хыял космонавт. Икенче хыял физкультура укытучысы. Безнең бик яхшы укытучыбыз бар иде, класс җитәкчебез дә булды, Илдус абый Фоат улы Тукманов. Инде исән-саулар дип беләбез, исән-сау булсыннар. Шатланып, хөрмәт белән искә алабыз, әлхәмдүлилләһ. Классыбызны бик җанлы иттереп корган, димәк, дер селкеткән, шулкадәр коры да булган, кирәк булганда җанландыра белгән чын лидер иде, Аллаһының рәхмәте. Соңрак укырга кердем, инженер-механик булам дип бит инде авыл хуҗалыгы институтына. Бәлки, кайсыдыр районда район башлыгы булып, бәлки, Амбиция бар иде кечкенәдән, мин хыяллар зур иде, билгеле, тырышлык та, үҗәтлек тә булган инде. Алла Тәгалә белә, ләкин Алла Тәгалә шулай насыйп иткән менә имам булырга. Шул ук вакытта юрист та була алган булыр идем, чөнки укуым да юридик факультетта булды. Имамлыкка укыганнан соң инде читтән торып укыдым. Казан дәүләт университетында. Тарихчы була алган булыр идем. Тарих буенча аспирантура тәмамладым. Әлхәмдүлилләһ. Кызыксынып, яратып укыган инде. Аны аны аңлатып булмый, димәк, чума, чумасың шул тарихка, укыйсың рәхәтләнеп, әллә нинди чыганаклар табасың, сөенәсең, шатланасың, димәк, кечкенә бала шикелле бит инде ул. Хәзрәт, безне яшь тамашачылар да карыйдыр. Сез яшь егетләргә, кызларга ни өчен имам-хатыйб һәм абыстай булырга омтылырга, мәдрәсәләргә кереп дини гыйлем алырга омтылырга кирәк дигән сорауга Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы буларак ничек җавап бирер идегез? Яшь кешегә имамның мөһим кеше икәнлеген сүз белән аңлатып булмас. Әгәр дә шул яшь кеше белән бергәләп йөгерсәң, бергәләп уйнасаң, Аңа дәресләр уздырсаң, лагерьлар оештырсаң, аны гамәл белән аңлатып була. Үз балаларыңа да, димәк, гамәл белән аңлатып була, сүз белән әллә ни сөйләп булмый. Әти, булды, без моны тыңладык бит инде, дип кенә әйтәләр инде. Әти, син ничәнче тапкыр сөйлисе икән бу сүзне? Алар көлеп әйтә инде, теге туйганнан түгел. Э, ләкин мәгънәсе шул, димәк, э, балаларга керә гамәл. Сүз соңрак керә, гамәл иртәрәк керә, димәк, гамәл белән алар үрнәк ала, димәк. Үзебез дә инде сер түгел, шул апа-абыйларның, укытучыларның гамәлләренә карап, э, гашыйк булып, аларның фәннәренә тырышып, тагын да үз өстендә күбрәк эшләп, хыялланып, шулай үстек бит инде барыбыз да. Хәзрәт, безнең яклардагы тәгълиматкә кире кайтыйк әле. Дөньяви һәм дини гыйлемне сайлаганда, безнең еш кына сайлавыбыз дөньяви якка күчә. Һәм имам-хатыйб кешедән шундый сорау сорыйсым килә, без кайсы ноктада төртелеп калабыз, кайда безнең хатабыз һәм безгә нишләргә? Җәмәгать, бездән бигрәк бит әле вазгыять тәрбияли адәм баласын. Әти-әни тормышта үзе нужа күргәч, авырлык белән тормышны тартып баргач, билгеле, баласына, улым, кызым, акчалырак эш сайла дип әйтә инде ул. Ул табигый, димәк. Баласын вакытында фатир алган, вакытында машина алган, вакытында өйләнгән, гаилә корган, балалар тудырган, үстергән итеп, Һәм шул ук вакытта карьера ясаган итеп күрәсе килә бит инде әти-әнинең. Бөтенесе шуңа килеп төртелә. Сер түгел. Әле туксанынчы елларда мәдрәсәгә барган егетләр иртәгә мин нинди шартларда яшим, яшәргә урыным буламы, юкмы дигән фикер юк иде без укыган чорда, димәк. Ә хәзер бүтәнчәрәк икәнлеген барыбер күрәбез бит, чагыштырып карыйбыз. Шуңа күрә Имам булырга теләгән егетләр шушы ноктага төртелеп кала. Мәсәлән, туганнары, дуслары арасында күрә, әһә, мисал өчен, өч-дүрт ел программист булып эшләде дә, машинасына утырды. Мисал өчен. Тагын бизнеска кереп китте дә, үз кибетен, үз ноктасын, үз эшен булдырды да, әйтик, ике-өч елда аякка басты. 30 яшьтә инде, мисал өчен, бөтенесе булды. Шуларны карый да, юк, имам булмыйм, картайгач карармын әле, кайчандыр укырмын әле. Дөньяны корып бетергәннән соң, ахирәтемне корырмын әле дип, һаман да ахырга калдыру гадәте бар безнең халыкта инде. Һәм мәдрәсәгә килгән кешеләрне дә инде кичке бүлектә күрәбез, өлкәннәр килә, күпләр тормышын шактый корган, бераз тынычлык та эзләгән, тормышта бераз яшь буынны тәрбияләргә тырышкан шәхесләр килә, Аллаһның рәхмәте, шатланабыз. Ләкин өлкән яшьтә инде яшь вакыттагы шикелле гыйлемне алып булмый. Яшь вакытта үзләштерә торган, бөтен нәрсәне губка шикелле сеңдерә торган, сугырып кына җыя торган зур күләмдәге китапларны, гыйлемнәрне, димәк, берничә сәгатьтә, берничә көндә үзләштерә ала торган сәләт юк инде. Тешләр төшә башлаган, чәчләре агарган, буыннар хәлсезләнгән, мәдрәсәгә килгән. Дәрте бар, дәрманы юк. Дәрманы юк. Шуңа күрә динне өйрәнергә кирәк дәртең, дәрманың, көчең, куәтең булганда, көчле вакытта өйрәнеп калырга кирәк. Шуңа күрә без, әйтик, күрше халыклардан бераз калышабыз. Дагестан, чечен егетләре, яшьләрен күрәбез, алар шактый әзерлекле, гарәп телендә искиткеч матур сөйләшәләр, зур-зур хезмәтләрне яшьли укыйлар, гарәп телендә алып баралар, мәсәлән. Чөнки кечкенәдән укыганнар, гыйлем алганнар. Безнең халык баласы уңышлы булсын дип, дөньялыкка, түгәрәкләргә, секцияләргә, әйтик, йөзүгә, башка урыннарга бирә һәм имам булырга әзерләми әти-әни. Шуңа күрә кечкенәдән, улым, имамнар кирәк, улым, абыстайлар кирәк, улым, кызым, дин әһелләре кирәк дип, әгәр дә әти-әни балаларына кечкенә вакыттан ук салып куя икән орлыкны, мәчеткә йөртә икән, бала инде параллель укый торган була, кызыксына торган була. Менә шундый яшьләр кирәк безгә. Тапшыруыбызны блиц сораштыру өлешенә аяк басабыз. Рөстәм хәзрәт, әлеге өлештә сезгә ике вариант биреләчәк һәм сез бары тик берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Сез әзерме, хәзрәт? Әзер, билгеле. Беренче категория, буш вакыт яки хобби категориясе, Рөстәм хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү? Китап уку. Хәрәкәт итү төре. Велосипедта йөрү яки машина йөртү, Рөстәм хәзрәт? Машина йөртү. Гаилә категориясе, үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, хәзрәт. Бала, нужа күрергә без әзер. Гомер категориясе, яшь калу яки тәҗрибә туплау. Тәҗрибә туплау. Гыйлем категориясе, оста остаз булу яки сәләтле шәкерт булу, Рөстәм хәзрәт. Шәкерт булу, галимнәр калмады инде. Һәм финал категориясенә дә килеп җиттек, уңышлы бүген яки якты киләчәк. Якты киләчәк. Бергә-бер тапшыруын дәвам итәбез. Исегезгә төшерәм, без бүген мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиевның тормыш һәм дин юлын өйрәнәбез. Ә хәзер без Рәхмәтулла мәчетенең күркәм намаз залына күчтек, ә димәк, Рөстәм хәзрәт, сезнең дин юлын өйрәнер мизгелләр дә килеп җитте, әлхәмдүлилләһ. Рөхсәт итсәгез, беренче сорауга күчәр идем, Рөстәм хәзрәт. Рөстәм хәзрәт, сез кайсы мизгелдә дин юлына килдегез? Әлеге юлыгыз озын катлаулы булдымы? Әллә менә һич көтмәгәндә Аллаһның рәхмәте белән дин вәкиле булдыгыз да куйдыгызмы? Кечкенә вакытымда Без инде авылда үскәч, бабайларның, әбиләрнең укыганнарын күргәнебез, тыңлаганыбыз булгандыр инде. Кайвакытта җеназада катнашырга туры килә, анда укыганнарын ишетәсең. Лә иләһә илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Ул инде әйтелгән сүзләр булган инде кечкенәдән. Ләкин авылыбызда ул чорда әле мәчет юк иде. Мәчетебез без мәктәпне тәмамлагач кына, 93 нче елда гына ачылды. Мәктәпне тәмамлагач, башта авыл хуҗалыгы институтына укырга туры, керергә туры килде инде. Инженер-механик. Юнәлеше буенча. Гәрчә әтием әйткән сүзе булса да, мәктәпне тәмамлагач, әллә Бохарага укырга барасыңмы, ягъни мәдрәсәгә барасыңмы дип әйтсә дә инде, ул вакытта әллә ни колак салынмаган. Колак салыныр өчен бераз җирлек кирәк бит, мәсәлән, әгәр дә берәр остаз, берәр укытучы булса иде шул чакта, мәсәлән, ул бик җиңел булыр иде. Ләкин бер ел узганнан соң Казанда инде Кабан арты мәчетенә барып, анда мәдрәсә белән танышып, институтта укуны калдырып, мәдрәсәгә күчәргә туры килде. Билгеле, бу Аллаһ Тәгаләнең чиксез рәхмәте. Ул вакытта әле 17 яшь, ягъни соң түгел, соң булмаган инде. Әлхәмдүлилләһ, менә шуннан инде дин юлындагы адымнарыбыз башланып киткән, күрәсең. Хәзрәт, динебездә гаиләдә чын ир һәм әти нинди булырга тиеш? Бүгенге вазгыятьтә моны чынга ашырып буламы, дини күзлектән? Һәм үзегезнең гаилә хәлегез нинди икән? Һәм сез анда нинди ир һәм әти? Үзең, үзеңнең кем икәнеңне белергә теләсәң, билгеле, хатыннан, балалардан сорарга кирәктер инде. Диндә болай күршеләрегездән сорагыз дип әйтелә инде. Гомумән, белгән кеше яхшырак бәя бирә. Без үзебезне гел мактыйбыз, кимчелекләрне күреп бетермибез бит инде, шулай бит. Була, әти дә булырга була диндә. Диндә яхшырак әти булырга була. Чөнки син нәрсәдер әйтсәң, син нәрсәдер эшләсәң, аның өчен җавап бирәчәгеңне, дөньяда гына түгел, ахирәттә дә җаваплы икәнеңне тоясың, беләсең. Кайвакытта телеңне тешләп, сабыр итеп каласың. Кайвакытта инде артык әһәмият итмисең, артык борчылмыйсың, мәсәлән. Шуны башкаларга өйрәтәсең. Гомумән, дин бит инде сабырлык, түземлек тәрбияли. Ул сине басынкы табигатьле итә бит инде, шулай бит? Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә торган булган, Дөя көтүчеләре тәкәббер булырлар. Алар гел кычкырып торырлар, дөяләр. Сарык көтүчеләре басынкы булырлар, дигән. Сарык көтүчеләре. Безнең халык дөя көтмәгән, элек-электән сыер, сарык көткән авылларда без дә шуларны көтеп үстек бит инде. Шуңа күрә безнең табигатебез бераз басынкы, бераз инде тыныч булуы гаҗәп түгел, күрәсең инде. Рөстәм хәзрәт, сез мәркәзебезнең иң күркәм мәчетләренең берсе Рәхмәтуллаһ мәчете белән җитәкчелек итәсез, әлхәмдүлилләһ. Бу вазыйфадан сезнең күңелегездә горурлык хисе бармы? Ни дисәң дә, Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы бит. Ул шатлык хисе бар инде. Горурлык ни мәгънәдә? Әлхәмдүлилләһ, карале, укырга мәчетебез бар, гыйлем алырга мөмкинлек бар. Халык йөрергә, кыйбласын югалткан, тормышта авырлык тапкан, кайгы-хәсрәт күргән кешеләрнең килеп дога кылырга, бераз җылы-җылый инде мөрәҗәгать итеп, сабак алырга. Бераз тынычланып китәргә мөмкинлеге бар дип уйлыйсың инде, билгеле. Мәчеттән горурланып мин имам дип йөрүдән инде әллә ни файда юк, мәгънәсен күрмибез. Гомумән, мәчеткә тыныч кына киләсең, тыныч кына кайтып китәсең. Аның яме шунда инде, тынычлыкта. Хәзрәт, безне менә бер көтү бала каршы алды. Рәхмәтуллаһ мәчете ялгышмасам, мәркәзебездә балалар арасында Коръән-хафизлар әзерләүче бердәнбер мәчет исәпләнә. Сезнең күңелегездә әлеге балаларга дини гыйлем бирүдән, хәзрәт, шатлык, куаныч хисләре бармы? Нинди хисләр белән сез әлеге мөгаллимлек эшеннән кайтып китәсез? Әле бит, әйтеп китәргә кирәк, ислам динен кабул итүгә меңьеллык мәдрәсәсе мөгаллиме дә булып торасыз, әлхәмдүлилләһ. Без инде, җәмәгать, белгәнебезне сөйләүче генә инде. Нәрсә укыйсың, нәрсә беләсең, нәрсә белән кызыксынасың, шуларны бераз инде уйлап, фикерләп, кешеләргә җиткерәсең. Галимнәрнең әйткән сүзләре бар. Вакту талибил гыйльми ләйсә мүлкән ләһү. Гыйлем алучы кешенең, безнеңчә студентның дип әйтик, вакыты аның үз мөлкәте түгел. Иннәмә вактул уммәтилләти тәнтәзируһу алимән амилән кудватан ләһум фи динихим вә дөньяһум дигән акыллы матур сүз бар, димәк. Ә бәлки гыйлем алучының вакыты ул өммәтнең вакыты. Өммәт аны өметләнеп көтеп торыр, галим булып кайтыр. Гамил, ягъни гамәл кылучы булып кайтыр. Һәм диндә һәм дөньяда башкаларга үрнәк булып кайтыр бу бала, бу егет, бу кыз дип өммәт көтеп торыр. Без инде нәрсәдер Гамәл кылып, файда китерә алсак инде, шул гына безнең вазыйфабыз, әйе, җаваплы. Хәзрәт, безнең халкыбыз хәзрәтләрне ярата. Аларда чиста кеше, әүлияләр күрәләр. Ә чынлыкта, хәзрәт, мәчеттә имам-хатыйп булып эшләү эше ул нинди эш соң? Күп хәзрәтләребез җавап бирә, ул тәүлек буе тәмамланмый торган эш. Һәм без аны әле эш тә димибез, ул хезмәт, динеңә хезмәт дип җавап кайтаралар. Сезнең җавабыгыз нинди булыр икән? Төркиядә, ялгышмасам, 20 ел эшләгәннән соң, имамнар пенсиягә чыга инде. Күрәсең, табиблар кебек, укытучылар кебек, әйтик, хокук саклау органнарында эшләүчеләр кебек аерым кыен яклары бар, четерекле яклары бардыр инде. Имамнарның да шулай ук. Бездә бит инде ул танылмый, безнең җәмгыятьтә имам, әһә, хәзрәт, халык аның бит ашта утырганын гына күрә инде. Халык имамның, әйтик, иртәнге намазга килгән күрми, җәй көне сәгать унбердә кайткан күрми. Башкалар шимбә-якшәмбе көнне авылларга каядыр ял итәргә киткән вакытта имамның шимбә-якшәмбе көн эшләгәннәрен дә халык, бәлки, уйлап бетерми торгандыр. Чыннан да, уйлап карасаң, алсыз-ялсыз алып бара торган вазыйфа инде. Әгәр дә берничә көнгә генә китеп алсаң, авылга кайтып, әйтик, туганнарга, әйтик, якын кешеләреңә кунакка барып кайтсаң, безнең ялыбыз шул гына инде, алай 27 ел эчендә отпуск, андый яллар алган юк, әлхәмдүлилләһ, булдыра алганча инде. эшләргә тырышабыз һәм безнең вакытыбыз, әйтик, фәлән сәгать белән чикләнмәгән, ансы да бар, хәзрәтләр дөрес әйтә. Ашаган белми, тураган белә дигән шикелле, безнең эшебез тыныч, ләкин ул дәвамлы, билгеле. Җәй көннәрендә өйгә бер-ике сәгатькә кайтып киләсең дә инде, тагын иртәнге намазга чыгып китәсең бит инде, шулай бит. Гомумән, һәр мөселман тормышы шулай бит инде, намазлар белән бәйле, ураза белән бәйле, гамәл-гыйбадәтләр белән бәйле. Бу чынбарлык, теге мактана торган, күрсәтә торган әйбер түгел, ләкин эшләү рәвеше шулайрак инде безнең. Хәзрәт, Рөстәм хәзрәт Ясәвиевның дин юлында тагын бер мөһим этап булып, озак еллар Алабуга районы имам-мөхтәсибе булып эшләү вазыйфасы тора. Алабуга мәктәбе сезгә ниләр бирде, хәзрәт? Алабуга мәктәбе яхшы мәктәп иде. Анда җиде ел эшләргә туры килде, әлхәмдүлилләһ. Әле аңа кадәр Мамадышта өч ел эшләргә туры килде. Ягъни провинция дип әйтелә халык телендә, авыл җирлеге, район җирлегендә тормышның ничек булганлыгын, кешеләрнең нинди саф табигатьле, мөлаем, ачык йөзле икәнлеген яхшы беләбез, әлхәмдүлилләһ. Авыл кешесе гади инде. Гади, ул димәк, әллә кайлардан әйләнеп, матур сүзләр эзләп, сиңа димәк, колагыңа ятышлы булсын дип сүз эзләп йөрмәс. Аның кесә тулы сүзләре, шуны ук әйтә дә җибәрә инде соң, йөзеңә бәреп әйтергә мөмкин. Ул аны-моны уйламыйча, ләкин ул дөресен, гаделлек яклы, шулай бит инде гади кеше. Шуңа күрә менә мондый кешеләрне күп күрергә туры килде. Аллаһының рәхмәте, шуңа күрә әллә кая һавада очып йөрмисең. Халык белән эшләгән вакытта җирдән барасың, теге чынбарлыкны күбрәк күрәсең. Гади кешеләр янында, әлхәмдүлилләһ, алар сине очып китәргә ирек бирмиләр, итәгеңнән тартып торалар, димәк, урыныңа куя беләләр кирәк булганда. Шуның белән бер вакытта ярдәмгә килергә әзерләр, димәк, шунда ук борчылып, кайгырып, үртәлеп, синең өчен җанын, тәнен фида кылырга әзер булган Күп кешеләрне күрдек, Аллаһ Тәгалә разый булсын барчасыннан. Күпләре инде вафат, вафат булсалар да догалар кылабыз. Аларны сагынып искә алабыз, билгеле. Мамадыш булсын, Алабуга булсын, бик якын инде, билгеле. Хәзрәт, тапшыруның ахырында сезгә фәлсәфи сорау биреп үтәсем килә. Мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиев шәхесе. Ул кичә нинди кеше иде дә, иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана? Кичә кара сакаллы иде. Иртәгә, иншалла, ак сакаллы булыр инде. Иншалла. Әйе. Гомер бара инде. Әле бала чакта йөгереп йөрисең. Яшүсмер буласың, гаилә корасың, әкренләп үсәсең. Балаларың туа, үсә, буй җит, үсеп буйга җитә бит инде, укый, гыйлем ала, эшкә керә, димәк, шуларны күзәтәсең. Билгеле, иртәгә көнебез оныклар белән, күпсанлы оныкларны күрәсе килә, алар белән бергәләп йөреп, аларны укытып, мәчеткә алып килеп, әйтик, күз алдыннан ычкындырмыйча, чыбык тотмасам да карагыз аны дип, менә моны укыгыз, болай өйрәнегез дип, алар белән әвәрә килеп, билгеле, уйныйсы, Билгеле, аларны укытасы, гыйлем бирәсе, тәрбия бирәсе килә. Тәрбия бирү, гыйлем бирү каныбызда күрәсең инде. Аннан китеп булмый. Гомер буе укыткач, гомер буе балалар белән эшләгәч, әйтик, бу безгә рәхәтлек бирә инде, җылылык бирә күңелгә. Шуңа күрә киләчәгебезне, иншалла, оныклар белән күрәбез инде. Рөстәм хәзрәт, бүгенге тапшыру һәм җавапларыгыз өчен Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә аләйкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бергә-бер тапшыруының яңа чыгарылышында без мәркәзебезнең Рәхмәтуллаһ мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиевның тормыш һәм дин юлын тыңлап үттек. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәеп вакыйгалар да байтак булган икән. Ә без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.